Көз ашып йомганчы bir adna вакыт узып та китте. Безнең җырчы шоу проектын һәр даим күзәтеп торучы хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез. 1-2 минут элек мин барысы белән дә күрешеп, оралашып килдем. Операторларыбызның эшчәнлекләре ахырына якынлаша. Сәхнә артында 86 конкурсантны санадым. Аннары исәпне югалттым. Жюри әгъзаларына килгәндә, жюри әгъзаларының кәефләре менә дигән. Шулай булгач, хөрмәтле дуслар, бар да шәп булачак. Бары тик сездән шул гына сорала, игътибар белән безнең тапшыруны күзәтеп барыгыз. Һәрберегезгә дә бүген күтәренке кәеф һәм хәерле, рәхәт, күңелле кичләр теләп калам. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, зәңгәр күлгәгеңдә киләсең, йөрәгеңдә нинди утлар яна, утла уйларыңны килә беләсем. Рәхмәт. Сез Рашат Фаизхановичка карап җырламагыз. Аңа карап җырлар һәрбер кеше волнуется. То шутра, то нәрсә, то сүзен то. Менә карагыз, Әнәс Батырышка миңа үзенә каратасы килә. Җырны сайларга кирәк. Үзенең тавышыңа ярыймы ул, барамы ул, юкмы дип. Менә зәңгәр күлмәгне киясең дә, көн сайын суга төшәсең, җегет төше, кыз төшәме анда, кыз төшәме. Ул шулай да җегетләр җырлый торган җыррак. Әйме, татарларда теге җегет кызга аерылмаса да, ләкин кайбер җырларга карарга кирәк, шундый күзлектәнрәк чыгып. Хатын кыз җырларга тиешме бу җырны, ирләр җырларга тиешме бу җырны. Минемга калсам, җырчылар нәрсә дип әйтерләр инде, Гөлдән. Зәңгәр күлмәк киеп җегет суга бармы бит, шулай бит. Кыз бара. Шулай булгач җегет җырларга тиеш бу җырны. Әзрәк тәләпкә игътибар итегез. Игътибарлырак булыгыз җыр сайлаганда, яме? Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Дусларым, жюри составын исегезгә төшерергә онытып та торам икән. Менә алар. Күрегез әле. Бүген Чаллы Татар дәүләт драма театры бинасы Галиҗәнәп моң бишегенә әверелгән. Һәр яктан җыр ишетелә. Төрле шәһәр, район җирлегеннән килгән конкурсантлар бүген биредә яңа дуслар таба, аралаша, күрешә, һич югында безнең җырчы бәйгесе хакында сүз куерта. Араларында кемнәр генә юк. Укытучы, тәрбияче, инженер, сатучы дисеңме? Әле исемлекне дәвам итәргә булыр иде. Алар төрле, ләкин аларны бер нәрсә берләштерә. Җыр, моң сәнгатенә багышланган тормыш һәм аңа булган мәхәббәт. Әнә ишетәсезме? Айнур Миниев җырлый. Һөнәре белән мич чыгаручы егет ул. Шундый авыр хезмәт башкарса да, күңеле тупасланмаган аның. Табарсың микән юлына. Миңа SMS берсәгез, бара кызга да мич чыгарырга вәгъдә итәм. Мин Әхмәтшина Алинә булам, Чаллы кызы, 19 яшь. Бу конкурс хакында каян белдең? Бу конкурста минем тетя Валя әйтте, ул теге елны катнашканы, икенче турга да узган иде ул. Әнием дә әйтте, менә катнаш диделәр, татарча күбрәк җырла диделәр. Менә катнашам шуңа күрә. Ilmeli de tunlarını biz giymedik 50 yaşlık 50 serilik uzanık merekeylerini biz sizmedik.
Appak mikken, yumşak mikken, janıyımның kulları. Salavat köpereke begana yergen yolları. Akşabatta ağayık, şabatta başı kıyık. Sızılıp gitken qoramıyık, nişegi versin kıyıp. Akşabatta ağayık, şabatta başı kıyık. Sızılıp gitken qoramıyık, nişegi versin kıyıp. Рахмат. Алина, бұл жерні сен өзің шулай трактовать етесің ме? Әлі бірер жыршыдан қабатларға тырышасың ма жыршыны? Өзің? Өзің шулай түйасың, айма? Түйам, әйе. Не әзірек тинағырақ керек түгіл ме? Сен шулай ойламайсың ма? Артығырақ қышқырып жібермейсің ме? Шегендер манерысындарақ келіп шығай ма? Бәлки екінші түрлірек керектер жырларға, жұмшақырақ, бараз ғына. Андан соң әлі күйіне сен мына нешіктір өзгертесің қойған алғансыңдар, ол элементларыны өзіңнен ойлап шығардың ма сен? Сен Башқұртстаннан түгіл ме алай бұлай? Жоқ. Әлі мен айтам, сіздің ауылда шулай жырлайлар ма деп ойлаған едім. Ол шағында сөзлерімі кері аладыр. Яра, тауышыңыз бек күшлі әлбәтті. Но тауыр экономия біләнірек шығарға керек барыбір. Шулай бет. Bakşağa giremsin öyle gül şeşeğini semsin. Üzülgen gül şeşeği gök ayrılığına sizemsin. Сіз бик әйбәт репертуар сайлағансыз. Менә Себіле шәшәк жырын, аны профессионал жыршыларда әлі жүрәт етме жырларға. Аңа бик шундай солыш алу, дыхание деп етеді. Солыш керек әйбәт әйме. Сіз яқшы етіп фразаларыны әйте білдіңіз, жырлай білдіңіз ол фразаларыны. Хам енді мелизматика деген нәрселер, мелизмдан да бик шистағыда жырлады бет әйме. Кім үйретті сізге бұл жырны? Өзім. Өзің бұлай бик әйбәт молодцы деп әйтәбіз, дафарин әйме? Сіз қайда эшлейсіз? Балалар бақшасындамы түгіл? Жоқ, мен педагогический институтта оқимын, 3-ші курста. 3-ші курстар бітірмедіңіз әлі, әйме? Ярар. Оңашлайтып бітірген насип болсын сізге. Сен сау, ona міне тағы бір жыл өтіп кетті, тағы келіп өзімні тағы бір сценарға қарар қабыл еттім. Бұлбылым. Яз келеді киті, Yürek küte küte, yaşlık üte üte, yarsıma. Sin bılı minem, jırlanmağan jırım. Balqıp kilsini atqan tangsıma. Bu jırını kim üretti sizge? Kim jırlarga kuştu? Өзің қоян білдіңіз бұл жырны? Көптен кейінді бұл Салават Фатхеттиннің репертуарында шыннан бір өтіп қалған. Салават жырлы, әйме? Бұл кім жыр екен білесіз бұл жырны? Кім yazғанлығын? Жоқ. Мұны Захир Исмағилов yazған, башқұрт композиторы, танылған башқұрт композиторы. Мені еске түсірдіңіз бұл жырны, халық жыры түгіл енді, ләкин халық стилінде yazылған жыр. Әйме? Шоға көре біліп кеттіңіз не деп айтамын енді. Біздің жыршы проекті 2-ші сезон. Сен жылы бірден туған яқ, еңе яқтым хеселеріме. Қама бұйы туған
тұрғаны яқ, гүлілер үсе тұрғаны яқ, güzelliği күңелләрдән жырға күшә тұрғаны яқ. Рахмат. Әйдә икенче җыр. Крашын жыры жырламасам, мен крашын булмам деп уйлыйм. Крашын халык жыры. Мен дә сине аңламам. Крашны җырын җырламасаң. Бәгъши батала. Урман юлы койларым, üzgüler üzük, kükeleri kışkıra üzük, kükeleri kışkıra üzük, kükeleri kışkıradırla üzüp, sizini sağınuğa bulmayı tüzüp, sizini sağınuğa bulmayı tüzüp, erle birlik ile sarıgan günü bağış, şuşılay utıru bizge kıvanış, şuşılay utıru bizge kıvanış. Рахмат, Валера. Сиздин менен батырыш. Менә шушылай утыру безгә куаныч. Менә Валера, менә шушының белән башлап, аннан соң моңа да өстәп тагын бер мощнейший крашын җырында бәргән булсаң әйме, тегесен калдырып. Киләчәккә әйме, рәхәтләнеп әйме, сиңа теге иң югары бәяне бәргә буладыр, куярга буладыр. Рәхмәт. Молодец. Bütünleyge indi yırak yırak, para kışlar ışkan bu kuleden. Minde kite minde şul yaklarga karab, tik ükenmem miken ükenmem. Исәнмесез, Гайфетдинов Фаил, Фәнис улы, Төбәнкәм районы Ташлык авылыннан Яршаллы Татар дәүләт драм театрының әйдәп баручы артисты. Тәрәзәләрдән ай караган, düşlərənə mərcən qadağan, düşlərənə mərcən qadağan. Həmdiyyənin ak qalfağı, яңа қаралған шағы, Хәмдиягә сүз әйтмәгіз, зихне таралған шағы. Фаил, сен бірар қойда вокалға оқыдыңмыз? Қазан театр училищында оқып алдым. Вокал болды енді, андашылай. Вокал болды, өзім ердім вокалистқа. Хәзер менә театрда шөгыльләнәм вокал белән. Ярар, рәхмәт, бик матур. Уңышлар. Рәхмәт сезгә. Аққайыннар арасына кірген идім жиләккә, ұшырадың да ғашық иттің, ялқыны салдың йөрәккә. Эх, жиләклі жәйләрінің ұныт алмамын ямен, тұямын ерінлеріңді қайын жиләк етәмін. Рәхмәт. Кім жыры әлі бұл?
Кем жыр икәнен әйтә алмыйм. Сез җырлыйсыз инде. Сезнең җырлаганны ишеткән бар. Рөстәм Хайруллинның Мирхади Разов шигыренә язылган җыр. Рәхмәт менә. Унытмагыз, авторларны әйтергә кирәк җырлаган. Рөстәм абыйның матур җырлары белән мин. Җырлар бит характер буенча аерыла, әйме. Менә син белән һәр сөйләшкәндә Гөлдания белән елмаеп сөйләрсең. Шундый матур итеп. Җырны җырланды, сөякле. Шулай булмый бит инде, әйме. Җырның характерын таба белергә кирәк, характерын. Әйе, пешмәгән бешергән җиләк мансын белгән юк, әйме. Икенче тапкыр шуңа игътибар итәме. Җырны җырлыйсың икән, ул бит характерны бирергә кирәк. Йөгереп таларга кирәк, җырып таларга кирәк. Син раз инде шундый җырны җырлыйсың икән, әйме. Икесен бер төсле җырларны да куйдың инде, менә нишләтәсең инде. Рәхмәт, молодой справлюсь. Жаным хат язганысың, энеже кебек тезгәнесең, энежеләр кебек тезгәнесең, үзәгемене үзгәнесең. Энежеләр кебек тезгәнесең, үзәгемене үзгәнесең. Көймәгенә киләгенә, көймәгенә киләгенә, көймәгенә киләгенә эзе юк. Хатыгына киләгенә, сүзегенә киләгенә, сөйләшергә үзе юк. Тавышың менә дигән, саф тавыш шундый, чиста тавыш. Кайда укыйсыңмы син, җырлыйсың берәҗәдә җырлап? Җырлап йөрим инде. Кайда? Кайсы группадамысың? Берәр төрле. Мин Эшләүең кайда? эшлим, инженер булып эшлим мин. Музыка буенча укыдыңмы? Юк, укымадым. Укымадың? Юк. Кем тавыш өстендә эшләде? Күп кеше эшләде. Күп кеше эшләде. Әйе. Мисал өчен. Әлфия Тәүфиковна. Шатлыктан. Әйе. Тоже. Лиласылдаровна. Ну, менә сизелеп тора син белән эшләгәннәр, әлбәттә. Теге урамнан кергән кеше түгел, син җырлаган, өйрәнгән кеше. Ул сизелеп тора синең. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Сорман, Ознакай, Мөслим җиңүчеләре утырган безнең җырчы шоу проекты вагонына бүген тагын ничә конкурсантка урын бар икән. Кемнәр өчен бүген ишекләр ябылыр? Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Бүгенге бәйгебезне туктатып торыр вакыт килеп җитте. Жюри нәтиҗәләр ясады. Бүгенге җиңүчеләребез билгеле. Чулпан Нугманова, Фаил Гайфетдинов, Ландыш Зарипова, Рамил Минсафин, Лилия Фахразиевалар. Безнең җырчы шоу проектының бүгенге җиңүчеләре без сезнең белән 16 ноябрь көне Барбарис күңел ачу үзәгендә 2нче турда очрашачакбыз. Жюри әгъзаларына сез барыгыз да ышадыгыз. Чөнки сезнең абсолют җырчы, безнең җырчы исемен алырга бөтен мөмкинлекләрегез дә бар. Хөрмәтле җыр моң сөюче дусларым, безнең җырчы шоу проектының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә чиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм кабат бер атнадан соң без сезне кабат зәңгәр экраннар алдында көтеп калабыз. Сау булыгыз! Генеральные спонсоры проекта – сеть стоматологических клиник Dental Forte, Камский коммерческий банк, кредитно-производственная компания «Рост». Партнеры проекта – сеть магазинов «Посуда Плюс», стальные двери «Бастион», сеть магазинов европейской сантехники «Верона», закрытое акционерное общество «Челны хлеб», компания «Кирпич Сервис», открытое акционерное общество «Горзеленхоз», санаторий «Жемчужина». Medical Forte – новый клинико-диагностический центр в Набережных Челнах. Многопрофильная поликлиника и диагностическая лаборатория, консультации высококвалифицированных врачей, различные виды анализов с максимальной точностью и оперативностью. Medical Forte – клиника будущего, доступная уже сегодня. Набережно-Челнинский проспект, дом 10.
Теперь мы с мамой знаем, какой у нас будет новый дом. Доступная ипотека от Камского коммерческого банка. Минимальный первоначальный взнос, индивидуальный подход, оперативное рассмотрение заявки. Камкомбанк. Помогаем сбываться мечтам. 8 800 2000 ровно 438. ООО «Кредитно-производственная компания «Рост» принимает сбережения по 12% в месяц. Ждем вас по адресу проспект Сюмбике, дом 26, офис 507. Звоните нам 36 93 63 38 52 52. В сети магазинов «Посуда Плюс» по банковским картам скидка 7%. Акция. Постоянным покупателям низкая цена пожизненно. «Посуда Плюс». Низкие цены, огромный ассортимент. Хотите защитить свою квартиру от нежданных гостей? Тогда наши двери – это то, что вам нужно. Двери «Бастион». Мой дом, моя крепость. Дом мебели. 3018. Телефон 35 88 88. Остерегайтесь подделок. Современный дизайн, европейское качество, большой выбор. При покупке кафеля на сумму от 50 тысяч рублей отпуск в подарок. Верона. Пчелный хлеб выпускает полезный ржано-пшеничный хлеб семейный на основе натуральной закваски. Хлеб производится на высокотехнологичном оборудовании, позволяющем сохранять витамины и полезные свойства. ООО «Кирпич-сервис» предлагает газобетон, кирпич полнотелый и облицовочный, железобетонные изделия, а также новинку осени кирпич кремовый. Стройтесь вместе с нами. Красиво, качественно и недорого. Звоните 31 31 81. По многочисленным просьбам отдыхающих акция продолжается. Скидки на путевки до 30%. Санаторий «Жемчужина». Телефон 70 83 05.